Исәнмесез, эфирда яңалыклар чыгарылышы, студияда Лилия Гатина, алга таба койбір темалар турында. Россияда COVID-19-ның яңа штаммы аркасында Африка илләре белән шикләрне япты, Мисырга юлама белән ни эшләргә? Шулы коронавирус белән авыручылар саны буенча рекорд куян, вакцинация пунктларында кеше тагын аз. Моның сәбәбе нидә? Көньяк Африка илләрендә коронавирусның яңа штабы табылган, аңа омикрон исеме бирелде. COVID-19-ның бу төре куркынычрак һәм тагы да йогышлырак. Шуңа бәйле рәвештә Россия 28 ноябрьдән кайбер Африка дәүләтләренә, аерым алганда Көньяк Африка Республикасы, Зимбабве һәм Танзаниядән илгә керүне шикләде. Россия туристларының иң популяр юнәлешләренең берсе Мисыр әлегә ачык. Әмма Россия бу ил белән дә авиалемтәне тукталачак дигән имеш-мимешләр йөри. Бу чыннан да шулаймы һәм иншалла туристларны нәрсә көтәргә? Тулырак алдагы материалда. Мисыр хәзер Россия туристлары өчен иң популяр юнәлеш. Декабрь аенда анда сезон чаллар да яңа ел бәйрәмнәренә юлламаларны актив сатып ала. Тик Африкада табылган коронавирусның яңа штаммы туристларда алынган юлламалар белән нәрсә булыр дигән борчу тудыра. Турагентлыклар тынычландыра. Борчылырга кирәкми, Мисыр белән шикләрне ябу әлегә планлаштырылмый ди алар. Сегодня с утра было совещание основных туроператоров, и было принято и решение, и было принято постановление о том, что на ближайшее время пока не планируется закрытие Египта. Работа будет зависеть от туроператоров, то есть каждый туроператор будет принимать решение, если, не дай бог, это все-таки произойдет. А какие варианты могут быть тогда у тех, кто купил путевки на Новый год? Это может быть или возврат денег, это может быть перенос на более поздний срок. Мисырда COVID-19-ның яңа штаммы белән зарарлану әлегә ачыкланмаган дип хәбәр итә бу илнең сәламәтлек саклау министрлыгы. Тик Американ Африка дәүләтләреннән чыккан инде. Бәхеткә Россиядә яңа штамм белән зарарлану очраклары әлегә теркәлмәгән. Илнең сәламәтлек саклау министрлыгы белгечләрне Россия вакцинацияның омикронга каршы нәтиҗәлелеген тикшерү хакында хәбәр итте. Лилия Гатина, Валерия Новожилова, Ленар Султанов, яңалыклар. Шулы коронавирус белән авыручылар саны буенча рекорд куя, вакцинация пунктларында кеше тагын аз. Бүген мэриядә узган аппарат киңәшмәсендә сәламәтлек саклау идарәсе җитәкчесе Александр Николаев шимбә һәм якшәмбе көннәрендә вакцинацияләүнең түбән темплары турында хәбәр итте. Дүшәмбе көнне мобиль пунктлардагы хәлләр үзгәргәнме? Хәбәрчебез материалында. Медицина учреждениеләренә мөрәҗәгатьләр саны кимеми, шифаханәләр һәм мобиль пунктлар ял көннәрендә дә эшли дип билгеләп үтте сәламәтлек саклау идарәсе җитәкчесе. Әмма COVID-19-га каршы прививка ясатырга теләүчеләр юк диярлек. К сожалению, отмечаем, что в выходные дни вакцинация достаточно низких темпов. Все поликлиники города субботу-воскресенье работают, вакцинируют. Также торговый центр Тулпар, Мегастрой работает, но возможность есть. Все точки, как и в будние дни, они все работают. Бу ялларда шалла авырулар буенча рекорд куйды. 28 ноябрьдә коронавирус инфекциясенең 32 очрагы билгеле булды. Соңгы айларда исә авыру очраклары көн сайын 30-дан кимрәк теркәлгән. Продолжаем приглашать жителей и граждан нашего города пройти вакцинацию без очередей в субботние и воскресные дни. Такая возможность есть. Шәһәргә барлыгы 253 мең доза вакцина кайтты. Татарстанда тәүлек эчендә 248 кешедә COVID-19 расланган. Бу соңгы 3 атнада иң түбән күрсәткеч. Лилия Гатина, Кирилл Хабзей, яңалыклар. Соңгы тәүлектә Татарстанда яшәүче 248 кешедә COVID-19 диагнозы расланды. Шулыда узган тәүлектә коронавирусның тагын 24 яңа очрагы теркәлде. Шулай итеп 29 ноябрьгә Татарстан буенча коронавирус белән авыруның барлыгы 37811 очрагы билгеле. Аларның 31148-е терелгән, 58-е узган тәүлектә. Яш агачлар куркыныч астында. Шул активистлары инде 3-нче ел Боровецкий урамындагы ылыслы агачларны исәпкә кертүгә ирешә алмый. 2 ел элек алар 2,5 гектар майданда агачлар утыртканнар. Тик хакимият территорияны үз өстенә алудан баш тарта. Проблема хакында тулырак киләсе сюжетта. Боровецкий урманында агач үзентеләрен ТССРның 100 еллыгы уңаеннан утыртканнар. Бирдә 80ләп активист, Тукай районы администрациясе һәм кеше шилне халкы катнашкан. Алар 5000 нарат һәм 1500 төп шыршы утырткан. Хәзер әлеге ызылслы агачларга куркыныч яный. Агачлар үсүче территориядә төзелеш башламакчы булалар ди активистлар. В настоящее время посадка бесхозная,
На кадастровой карте этот земельный участок значится как земли для размещения базы отдыха. Поэтому не исключен вариант, что данный земельный участок может быть выставлен на торги и продан для застройки под ИЖС, либо под базу отдыха или еще какие-то хозяйственные цели. Ну, нам бы не хотелось, чтобы труд волонтеров, чтобы юбилейная посадка в честь столетия ТАССР вот таким бесславным образом закончили свое существование. Бер ел элек агачларны экологлар карап экспертиза ясаганнар. Аларның мәгълүматлары буенча агачлар бик яхшы үсеп киткән. Активистлар шигенергә җыенмый, алар җирнең муниципалитетка күчүен тели. Агачлар үскәч биредә ял итү паркы булыр дип хыяллана. Бу сорау буенча без Тукай районы башкарма комитетына мөрәҗәгать иттек. Утыртылган агачлар территориясендә төзелеш әлегә планлаштырылмый дип белдерделәр. Әлеге сорауны эшлекле киңәшмәдә күтәрергә вәгъдә иттеләр. Лилия Хәбибҗанова, Русланбек Мөхәммәтов, Айдар Мусин, яңалыклар. Шолда эшсезлек дәрәҗәсе 0,43%-ны тәшкил итә. Хәзерге вакытта шолда эшсез сыйфатында 1200 кеше теркәлгән. Ел башыннан Рәсәй эше кадрлар үзәгендә 1821 граждан мөрәҗәгать иткән, 8733 кеше эшкә урнаштырылган. Ел башыннан эшсезлек буенча пособиегә 143 миллион 110 мең сум акча тотылган дип аңлатты кадрлар үзәге җитәкчесе Татьяна Быданова. Бүген кадрлар үзәгенең мәгълүматлары базасында 9125 вакансия бар. Шәһәрнең 1220 предприятиесе Россиядә эш порталында теркәлгән. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматы бездә. Мин Лилия Гатин сезнең белән сау булашам, исән булыгыз. Черная пятница в центре слуха Видекс. Только до конца ноября скидки на слуховые аппараты 20%. Телефон 22 2062. Кадровый центр «Работа России» информирует граждан о переходе на единую цифровую платформу «Работа в России». Для тех, кто хочет найти работу, достаточно зайти на сайт «Работа в России», заполнить заявление и прикрепить к нему резюме. Дополнительная информация 52 47 10.